Исәнмесез, укучылар. Бүгенге дәрестә Афина мәктәпләре һәм гимназияләре турында сөйләшербез. Ә сез аларның аермасы нәрсәдә икәнен беләсезме? Нәрсә ул палестра? Әгәр әлеге сорауларга җавап белмәсәгез, яңа теманы тыңларга киңәш итәм. Дәрес дәвамында педагог кыллар, мәктәптә дәресләр, палестрага йөрү, Афина гимназияләре турында сөйләшербез. Борынгы грек балаларының ничек үсүләре турында без бик күп мәгълүмат белмибез. Шулай да тәрбиянең ничек булуы турында төрле вазаларда калган рәсемнәр сөйли. Хәлле гаиләләрдә малайларны 7 яшькәчә уен белән генә мавыктырганнар. Алар кыршау яки туп атып уйнаганнар, балчыктан өйләр ясаганнар. Балавыздан кеше һәм хайван сыннары әвәләгәннәр. 7 яшьтә аларны педагогка тапшырганнар. Укучылар, кем булган соң ул педагог? Әйдәгез бу сорауга җавап табыйк. Педагог грек теленнән тәрҗемә иткәндә баланы озатып баручы дигәнне аңлата. Педагог малайны көн сайын мәктәпкә йөрткән. Аның язу әсбапларын, музыка уен коралларын күтәреп барган. Иде уланы яхшы гадәтләргә, истәлдән рөхсәтсез бер нәрсәдә алмаска, аякны аякка куеп утырмаска, каты кычкырып көлмәскә, өлкәннәр күренсә торып басырга өйрәткән. Педагог итеп картайган яки гарипләнгән, башка эшкә ярамаган кылларны куйганнар. Яшь кына педагог хәтта грек телендә дә сөйләшкән. Сукранучан булган, бала аз гына ул дигәнчә эшләмәсә, чыбыкка ябышкан. Педагогларны алама киемле, таралган сакаллы, пеләш карт итеп сурәтләнгән балчык сыннар сакланган. Таң атканда шәһәр һәм авыл малайлары мәктәпкә ашыкканнар. Шул мәктәпләрнең берсенә күз салыйк. Кулына үгез койрыгыннан ясалган камчы тоткан укытучы текст әйтеп тора. Надан кеше җирдәге иң кыргый зат. Нәни укучылар бу сүзләрне балавыз сөртелгән такташыкларга төшергәннәр. Хәрефләрне металл яисә сөяктән ясалган таякның очлы башы белән басып язалар. Ул таяк стиль дип атала. Әгәр язуда хаталар китсә, таякның икенче яссы башы белән сөртеп төзәтәләр. Өлкән яшьтәге укучылар такташык һәм стильдән кала, папирус һәм камыш каләм кулланалар. Язу һәркемгә дә җиңел бирелмәгән. Бер бай үзенең ялкау улына исемнәре алфавиттагы хәрефләргә башланган 24 бәләкәй кыл бүләк иткән дип сөйләгәннәр. Мәктәпләрдә укырга һәм язарга, санарга һәм рәсем ясарга өйрәткәннәр. Гомер һәм башка шагыйрьләрнең шигырьләренә мәхәббәт тәрбияләгәннәр. Афиналар музыкага мәхәббәттән башка чын кеше булырга мөмкин түгел дип раслаганнар. Шуңа күрә балалар флейтада һәм башка коралларда уйнарга, хорда җырлау сәнгатенә өйрәнгәннәр. Мәктәптә балалар 7 яшьтән 12 яшькә кадәр укыганнар. Малайлар яз көне була торган каникуллардан тыш марафон һәм Саламин сугышында җиңү көннәрендә мәктәпкә бармаганнар. Грек аллалары хөрмәтенә үткәрелә торган хисапсыз бәйрәм көннәрендә дә укымаганнар. Укыту түләүле булган. Кызлар өчен мәктәпләр булмаган, ана кеше үзендә булган белемне кызларына да өйрәткән. Кызларны укырга, язарга, җырларга, биергә, иң мөһиме, йорт эшләренә өйрәткәннәр. Малайлар 12 яшьләре тулгач, тагын бер мәктәпкә йөри башлаганнар. Биредә алар гимнастика, көрәш, йөгерү, сикерү, сөңге һәм тәлинкә ыргыту белән шөгыльләнгәннәр. Мондый мәктәпне палестра дип атап йөрткәннәр. Дәресләр 4 почмаклык рәвешендәге ишек алдында ачык һавада, явымлы көннәрдә түбә астында, ишек алдын әйләндереп алган портикларда үткәрелгән. Палестрадагы гимнастика дәресендә дә колонналар белән уратып алынган ишек алдында малайлар көрәшергә өйрәнә. Бәйгедә җитез һәм көчле, төрле алымнарны яхшы белгән малай гына җиңеп чыга ала. Аларның берсе көтмәгәндә ярышташын тез аркылы ыргыта, әгәр дә тегесенең гәүдәсе 3 тапкыр җиргә тисә, ул җиңгән булып санала.
Таләпчән укытучы ярыш тәртипләрен бозган һәр укучыга кулындагы таягы белән сугарга әзер тора. Икенче пар көрәшергә үз чиратын көтә. Алар учларына күп итеп май салалар һәм шуның белән тәннәрен ялтыратып буалар. Барысы да ялангач килеш көрәшә. Дәрестән соң гөр килеп тәннәрендәге майны һәм терне юарга йөгерәләр. Һәр палестра каршында кое, фонтан, кайчакта хәтта мунча да була. Палестрада атлетларның бөек грек осталары ясаган сыннары торган. Тәлинкә ыргытучы атлет сыны бөтен дөньяга мәгълүм. Аны ясаган кеше Мирон бу сында хәрәкәтне күрсәтеп бирә алган. Атлет менә турайып баса да, гаять зур көч белән үтеп җибәргән тәлинкәсе еракка очып китәр кебек. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз, гимназияләрдә кемнәр белем алган икән? Гимназияләрдә өлкән яшьтәге Афиналар белем алган. Алар гимнастика белән шөгыльләнүләрен дәвам итәргә теләсәләр, Афинадагы 3 гимназиянең берсенә йөргәннәр. Гимназиялар шәһәр читендә яшел агачлар һәм болыннар арасына урнашкан. Аларда атлетлар шөгыльләнер өчен мәйданчыклар, бассейннар, чишенү бүлмәләре һәм ял итү, дусларча сөйләшеп утыру урыннары булган. Гимназияләрдә күп санлы тыңлаучылар алдында танылган галимнәр чыгыш ясаган. Алар галәм төзелеше турында үз карашларын аңлатканнар. Югары белемле кешеләр, галимнәр идарә итәргә тиешле үрнәк дәүләт төзү планнарын тәкъдим иткәннәр. Гимназияләрдә матур сөйләргә, халык җыелышларында һәм судларда чыгыш ясарга да өйрәткәннәр. Димәк, укучылар, Грециядә тәрбия һәм белемне балалар өйдә, мәктәптә, палестрада, гимназияләрдә алганнарын белдек.